Гомерләрен соңгы сулышта мәңге үлмәс данга төрделәр. Сез килегез бу шат анага, аның бүген туган бәйрәме. Агыла аңа картлар, балалар, өе тулы чәчәк бәйләме. Ил шатлыгы белән төзәлде йөрәгенең авыр ярасы. Ил түрендә, гөлләр эчендә өч батырның туган анасы. Күрше кызы Сәрвәр базда иде. Ишетеп чыкты бала тавышын. Кинәт куркып, сүзсез катып калды. Үлгән килеш күреп танышын. Ул баланы алды кочагына, яшен сөртте, үпте, юатты, алып кайтты, җылысы эчерде. Кулларына алып уйнатты. Ул сикертте аны тезләрендә. Ана дәрте анда кабынды. Бала көлде, аннан әннә диеп, күкрәгенә аны сарылды. Сез күрерсез, шундый матур итеп, ул баланы карар, үстерер, тәрәзәдә һәр кич яшь ананың дәртле бишек җыры ишетелер. Күңелем оча минем канатланып, аның җырын тыңлап узганда. Рәхмәт сиңа, илем, шундый йөрәк биргән өчен безнең кызларга. Ада тимер йозак, Хәдичә көткән озак, тышта кунып булмый бит, булса да гәрчә йозак. Ахры кызга уй килә, төнлә белән кем күрә, күп тиктерми Хәдичә, койма аша сикерә. Кайтып керә йортына, кайткач бар да онтыла, тик кадакка эләгеп, юбка гына ертыла. Ул көн соң дип ямамый, аны-моны карамый, иртән китә хезмәткә, кичегергә ярамый. Әле дә кичә соң кайтып, йоклаган кырын ятып, күрше карчык эшенә чак җибәргән уятып. Менә бара ул, кара, юбка гына чайкала. Исе китеп хатын-кыз юбкага карап кала. Икенче көн ни күрәм, бер елыйм да бер көләм, урам тулы хатын-кыз, бар да ертык юбкада. Күрше күршем теккәнче, мода дип көн үткәнче, бар да ерган юбкасын бот төбенә җиткәнче. Әй, Хәдичә, Хәдичә, кичегеп кайтып кичә, нинди эшкә чуалдың, яңа мода чыгардың. Кызлар, төнлә йөрмәгез, коймадан сикермәгез, тагын әллә ни ертып, мода дия күрмәгез. Файда, көчең филдәй булып, эшең булса, чыпчык күзеннән. Эзе калсын керсез намусыңның, ни үтсә дә синең кулыңнан, көчлелегең белән горурланма, кешелегең белән горурлан. Һәр адымыңда синең туры акыл, көчле йөрәк эзен күрсеннәр. Кылыч белән түгел, турылык һәм чынлык белән көчле кешеләр. Син яшәмә җирдә файдасыз бер түмгәк булып тигез урында. Гомерең калсын балкып, маяк булып, үзеңнән соң килгән буынга. Утта янган балчык кире купмас, эштә булган тимер тутыкмас, эш күрсәткән ирне ил онытмас, каберенә эзне суытмас. Гомер озынлыгын еллар саны картлык җитүе, бәлки, шушы үлем безгә мәңге бетмәс яшәү китерер. Мин ант иттем җанны кызганмаска, саклар өчен халкым, илемне. Йөзәү булса гомерең, син барсын да шушы юлга бирмәс идеңме? Мин тиремне саклап исән калсам, сугыш минем аша сикерсә, шул булырмы яшәү, хаин диеп, ил битемә минем тикерсә. Юк, кирәкми мондый исәнлек, йөрәк минем моңа үчекмәс. Кешеме мин, илем үги иткәч, җирдә миңа эчәр су беткәч. Юк, кайгырма, дускай, безнең гомер ил гомеренең тик бер чаткысы. Без сүнсәк тә, безнең кыюлыктан алда бара аның яктысы. Батырлыкны һәм илгә тугрылыкны шушы үлем белән белдерик. Безнең яшьлек шушы хисләр белән данлы иде, көчле иде бит. Чикләнсә дә гомер, яшьлек безнең эзсез сүнә диеп уйлама. Әйтсен яшьләр, менә шулай яшәп, шулай үлсәң иде дөньяда. Бәлки кара киеп, кайгы баскан килеш керермен. Еллар юар эзен йөрәгеңнең, сине соңгы үпкән көнеңне. Беләм, сиңа чиксез авыр булыр, ялыктырыр сине бу көтү. Кирәк төсле булыр йөрәгеңә, ул юк дигән уйны беркетү. Минем өчен бәлки бар нәрсәдән кыйбат булган сөю хисеңнән мәхрүм булып бер көн көтмәгәндә мин чыгармын синең исеңнән. Аңла, бәгърем, менә шул вакытта, шул вакытта күңелем кимсенер. Шул вакытта үлем җиңсә җиңәр, Шул вакытта юлым киселер. Мин моңарчы синең сөю белән көчле булдым сугыш кырында. Синең сөю серле тылсым булып саклап килде йөргән юлымда. Егылсам да, җиңәм дигән антым хәтеремдә минем һәркайчан. Син үзең дә рәхмәт әйтмәссең бит, илгә җиңү алып кайтмасаң. Көрәш озын, юлы урау булыр. Син көт, бәгърем, өзмә өметеңне. Сугышлардан исән алып кайтыр мәхәббәтең сөйгән егетеңне. Сынатма.